Карале, синең анда теге ятлаган шигырьләрең бар иде бугай. Менә алар сәхнәгә чыга, һәм мин алар өчен кавышыйм, яхшырак җырласыннар, аларга көч бирәсе килә шундый. Улым бер көн кайтсаң юллар йөреп. Менә Айдар абый килә дә мастер-класс бирә, мәсәлән, менә сиңа биргәне бармы Айдар Галимовның? Юк. Каягына китеп, кайларга бармадым. Һәр бала талантлы. Шуны аңлаган очракта без дигәнем өлкәннәр инде бәлки аларга үз юлларын сайларга ярдәм итә алабыздыр. Шаян ТВ оештырган Сәйлән дип аталучы телевизион фестиваль нәкъ менә шулай җырга сәләте булган балаларны барлый. Һәм бүген безнең коллективта кунакта шушы Сәйләндә җиңүчеләр һәм жюри әһелләре. Хуш килдегез. Сәйлән. Шаян ТВ каналы оештырган бу телевизион музыкаль фестиваль дөньяга бик күп талантлы балаларны ачты. Максаты да шул: сәләтле балаларны табу, аларга үзләрен үстерергә мөмкинлек бирү. Чыгышлардан кала бу фестивальдә мастер-класслар да үткәрелә. 2019 елда башланган Сәйлән быел 3нче тапкыр уздырыла. Гаризалар кабул итеп башланды. Җырга сәләтле балаларга тагын бер юл ачылды. Минем беренче сорауым барыгызга да ул, менә кемнең җавап бирәсе килә беренче, менә сезнең Сәйләндә иң истә калганы, иң ошаганы нәрсә булды? Бәлки Илгиз абыйгыз берәргә начар билге куйган Илгиз абыйгыз анда нәрсә берәр сүз әйтмәде менә начар. Менә хәзер әйтә аласыз. Хәзер сез барыгыз да тигез. Жюри хәзер сезне сайлаган, жюри сезнең белән бергә кунакта утыра. Әлфия. Кайчан Сәйләннәр куялар, син бик Дулкынланасың. дулкынланасың. Әйе. Шул иң истә калганы булды. Иң истә калган момент. Иңгездә калганы ул минем иң беренче уй кичерешләрем шушы масштабны күргәч. Чөнки сәхнә шәп иде, утлар куелган, балалар елмаеп тора. Һәм мин уйладым, менә бит шушы балаларга шундый мөмкинлек бирү, шундый зур сәхнәдә аларны матур итеп күрсәтү, бу теге бүтән безнең федераль каналларда кебек размах иде, менә размах дигән сүзне татарча әйтергә иде. Масштаб, Кулаш, күләм. Күләм, менә миңа бик ошады. Мин Үзенең дә чыгып җырлыйсым килде дигән. Һәм чыгып җырладым да мен үземчә. Күз алдыгызга китерегез, безнең балачакта мондый фестиваль бәйгеләр юк иде. Менә мин шуны сорамакчы идем. Сез кая катнашканыгыз беренче тапкыр? Әйдәгез алайса ул нигә күчкә менә Рүзәл син дә, син бит шулай сәхнәдә йөргән кеше. Кайчан беренче тапкыр сәхнәгә чыктың син? Авылда клубта инде. Мин хәтерлим әлеге вакыйганы. Минем әни методист булып эшли иде клубта. Һәм бер заман ниндидер клубта чара вакытында ут сүнде. Ут сүнде, бөтен программа хәзер очты дигән сүз бит инде авылдан әйберләр еш була. Һәм әни мине тартып китереп, Карале, синең анда теге ятлаган шигырьләрең бар иде бугай. Синең анда ниндидер теге монологларың бар иде бугай. һәм инде мин монда авыл клубын күз алдыгызга китерәсездер, шундый рәт ниләр, нәрсәле урындыклар, берсен төртсәң ичидә отырган. Менә шулар арасына басып, бөтен тамакны кычкырып, йыртып, мин баштан шигырь сөйләдем, ут кабынмады. Аннары җырлады. Кызым булмады. Аннары монолог сөйләдем, ут һаман кабынмады. Аннары бездән инде шундый кассеталар бар иде. Менә күрдеңме, Рүзә, гафу ит, бүләм, монда бит, монда балаларга ут булды, беләсең. Менә түгел, монда софитлар, монда музыка. Менә шул безнең яшь чакта андый Алар безнең вакытта ут сүнә иде, аларның вакытында ут кабына. Менә безнең Сәйләндә дә шундый истә кала торган төрле кызык моментлар булды. Мәсәлән, Салават абый Әлфиягә Хәмдүнә Тимергалиеваның яшь чагына охшагансың дип әйтте, Әлфия. Син үзең ничек кабул иттең бу фикерне? Гомумән Хәмдүнә апаның тыңлаганың бар идеме? Мин Хәмдүнә Тимергалиеваны тыңлаганым бар иде. Интернеттан күп
Аның Тыңладың име? Әйе, Җырларын. җырларын. Ничегрәк кабул иттең? Ошадымы сиңа? миңа бик ошады, ничек ул җырлый. Менә син ошаган дип әйтте, син үзеңдә бер охшашлык таптыңмы? Нигә алай дип әйтте икән ул сиңа? Минемчә аның көчле тавышы Салават абыйга мин дә шунда бар идем. Шундай. Әйе, без Салават абый белән бергә идек һәм Әлфия сәхнәгә чыкты. Менә шушы уже менә басып тору белән менә аның энергетикасы Сәхнәне алып име үзенә. Әйе, аннар инде җырлый башлагач, аның шундый халыкчан тавышы безне барыбызны да йыкты. Ә син Хәмдүнә апаны моңа хәл тыңлаганың бар идеме? Әллә Салават абый әйткәч тыңладыңмы? Мин аны белә идем. Аның яшь чагын да белә идем. Ул бик матур җырлый. Ә тагын кайсы җырчылар менә сиңа татар җырчыларыннан тагын кемнәрне тыңлаганың бар синең? Әлфия Абзалова, Илһам Шакиров һәм Хайдар Бигичев. О, шәп. Яхшы, монда аңлашылат. Аңлайсың монда. Монда музыкаль Ойдан килгән зәвык бар име? Музыкаль зәвык булганлыгы ул беләсең, ул күренә бит ул. Менә бала сәхнәгә чыга, һәм аның нинди музыка тыңлаганы, тоемлавы ул күренеп тора. Күренә име җырлавы? Әйе. Шуңа күрә менә мәсәлән Амелия, ул заманча җырлар минемчә күбрәк тыңлый. Амелия, син кемнәрне тыңлайсың? Әйдә, 3 җырчы синең иң яраткан җырчыларың менә. Син кемнәрне тыңлайсың? Чит ил җырчылары булса да ярышлар бит. Юк, кемдә булса әри? Кемдә булса. Кемне тыңлайсың? Билги Шәхрәзиевне әйтергә ярамый. Әлфия Абзалова, Илһам Шакиров, Уитни Хьюстон. Менә. Диләдән сорыйбыз, син кемнәрне тыңлайсың дилә? Эльмира Калимуллин дип әйтәм, чөнки аның иҗаты минем өчен бик якын, аның тембры миңа бик ошый, аның җыр вкус дип әйтәләр инде. Зәвыгы бик миңа якын. Аннан соң мин Майкл Джексон җырларында тыңлыйм, чөнки аны легенда да дип әйтсәң була инде. Әби нира нәрсә тыңлый икән? Мин күбрәк эстраданы тыңлыйм. Салават Хатхаджинов, Ариана Гранде, Билли Айлиш. Шәп. Мин беренчедән теләйм Шаян ТВ-га озын гомер һәм күбрәк музыкаль тапшырулар булса иде. Чөнки татар халкын кызыксындырган иң зур әйбер ул татар җыры. Моңлы балаларны эзлик, табыйк аларны үстерик. Моннан чыккан балалар уку йортларына китсеннәр. Башка уку йортларда укысыннар. Ләкин кайда гына булсалар да, мин татар дип, мин татарча беләм дип, мактанып татар җырларын җырлап яшәсеннәр дип балалар. Шаян ТВ-га юбилей 2 яшь. Шуңа күрә мин сезне котлыйм. Әле яши башламадыгыз да, әле яшәргә тырышасыз гына. Озын гомерле булсын, озын гомерле булсын. Bütün çiftte yaşayan tutarlarının en yaratılan kanalına ilensin. Hem kübrek müzikal, küngülli, bəxtli ballar turunda tapşırılar bulsaydı. Kutlayayım sizi. Рүзәл безнең монда бүген студияда сөйләм өчен җаваплы кеше. Хәзерге вакытта бит 3нче фестиваль башланды һәм хәзер гаризалар кабул ителә. Рүзәл аңлатып әйтеп ачыклап кит әле, кемнәр катнаша ала монда? Бер катнашкан кеше яңадан җибәрә аламы? Нинди җырлар белән катнашалар? Без быел әлбәттә тагын шул хәтле уңышлы 2 сезон үткәч, тагын бер сезонны үткәрергә монсы инде бу сорау безнең каршыбызда басып та тормады, әлбәттә үткәрергә. Һәм хәзерге вакытта безнең сайлап алу этаплары, гаризалар кабул итү стадиясе бара һәм әле ул 30 июньгә хәтле дәвам итәчәк. Шуңа күрә безнең тапшыруны, сезнең тапшыруны карый торган тамашачылар арасында җырчылар булса яки дуслары, туганнары, балалары җырлый торган булса, без инде аларны үзебезнең Сәйлән фестиваленә гаризаларны көтеп калабыз. Ничә яшькә кадәр балалар катнашалар? Монда инде безнең алай шикләнмәгән, иң кечкенәсе анда 3-4 яшь әгәр җырлый алса, әйме? Рүзәл миңа 32 ничек? Әйдә җаным, син жюри бит инде. Сиңа ярамый. Бала дигәч бит инде ул. Малайыңны җибәрәсең. Күңелдә бала түгел, гомумән теге бала мәктәптә әгәр укый икән, 14-15 яшь, теге гадәттә балаларның теге мәхәббәте һәм җырларга теге үзен күрсәтү теләге менә шул 14, 15 яшьләрдә, 13 яшьләрдә, 12 яшьләрдә, 12 яшьләрдә ачыла башлый. Һәм инде менә әлеге безнең тапшыруыбыз Сәйлән фестивале, ул инде менә дигән
платформа, майданчык, үз-үзеңне күрсәтү өчен, үз-үзеңне таныту өчен. Вот әле анда фестивальдә катнашасың даими, аннан соң телевидениедә күренәсең, әле ул мастер-класслар аласың бит әле ничектер, булай коры фестиваль генә түгел. Коры гына фестиваль түгел, әлбәттә аның соуслары бик күп. Монда бу беренчедән теге фестиваль гына түгел. Монда бу зур мәктәп. Мәсәлән, аның һәрберсе үзенең дәресе бар. Һәр тапшыру ул бер сынау, ул экзамен. Аңа әзерләнергә кирәк. Үй эшләре бар. Һәрбер тур анда джазга багышланганмы, татар халык җырларына багышланганмы, альтернатив җырларга багышланганмы, алар һәммәсе кешене төрле яклап ныгыта. Мәсәлән, Илүсә булсынмы, Илгиз булсынмы, алар үзләренең юлларын тапканчы, алар монсыны җырлап карагандыр. Булайрак та җырлап карагандыр. Менә шулайрак та монсы бик булмый. Менә шулай җырлап карыйм дип кеше әлбәттә ул аеруча бала чакта хаталанырга, ялгышырга ярый һәм сине барысы да гафу итәчәк. Син дөрес җырламадыңмы, дөрес җыр сайламадыңмы, сиңа барысы да гафу ителә, чөнки син әле үз юлыңны сайлыйсың. Һәм безнең тапшыру да ул балаларга теге үз юлын сайларга мөмкин анда. Бала мәсәлән 1 ел, 2 ел, 3 ел, ләкин безнең тапшыру ул 1-2-3 ай эшендә менә бу бөтен 2-3 елны алыштыра да куя, чөнки анда Салават Фәтхетдинов үзенең күзеңә карап фикерләреңне әйтеп торганда, Илүсә Хуҗина, Илгиз Шәһрәзиев кебек кешеләр сиңа менә шулайрак, икенче юлы менә әйдә менә монарга игътибар ит әле дип әйтеп торганда вакытта һәм инде әлеге тапшыруларны балаларның тагын бер тапкыр кайтып карый алалар, әйме? Нәрсә әйттеләр әле син миңа? Чөнки анда куллар калтырый, аяклар калтырый, бер нәрсә. Анда аңламыйча да каласың, нәрсә сөйләгәннәр, диме? Аңламыйча да каласың. Монда бөтен нәрсә алар яңадан кайтып, яңадан тыңлап, һәрберсе укытучылар белән эшләп, инде алар зур адым алга атлыйлар. Менә монда гына карап торам, мин хәзер мондагы кызларны, малайларны күрәм, һәм мин аларны хәтерлим әле, ничек килгәннәрен, аларның теге югалып калган күзләрен хәтерлим. Хәзер инде алар менә теге чын җырчы кебек. Алар шуны мөстәкыйль хәзер. Артур үзе бүген шалт кирде, килде, шешенде, утырды. Бу нәрсәне белә, менә үз кеше, менә шаянты монда. Микрофонны әлгез. Рүзәл, кая гаризаларны җибәргә дидек тә, кая җибәргә кирәк алар? Безнең Сәйлән собака Mail.ru почтасы бар электрон. Анда инде плюсларны, тавышларны яздырып әлбәттә безгә җибәрергә һәм жюри, шул мәртәбәле жюри, монда күрүчеләр, монда булучылар арасында да бар. Аларны тыңлап, безнең аннары икенче тур башлана 15 июльдән сайлап алу этабы, ансы инде сайтта тавыш бирү. 15 көн генә була. Әлегә сроклар шундый. Ләкин алар нәкъ шулай булыр дигән сүз түгел. Алар озынрак та булырга мөмкин, кыскарак та булырга мөмкин. Без башка елларда безгә 1000гә якын, 1000 булмаса да мөмкин, мәсәлән, килә иде гаризалар. Беренче елны әзрәк булды, икенче елны күбрәк булды. Быел тагы да күбрәк булыр дип ышанып калабыз. Әлбәттә, бик куандыра, шатландыра бу гаризаларның күплеге. Чөнки теге күп неләр арасыннан иң-иңнәрен сайлау ул тагы да авыррак беренчедән, ләкин алар сайланганнары тагы да көчлерәк була. Гомумән, мәгълүмат беләсегез килсә, Шаян ТВ сайтына кирип карагыз дип әйтә алабыз, Бөтен нәрсә Шаян ТВ сайтында бар. Рүзәл, рәхмәт сиңа бик зур булай тәфтишләп аңлатканың өчен. Рүзәл тагын яшь яңа талантлар эзләргә дип чыгып китте. Без тапшыруны дәвам итәбез һәм жюриның фикерен тыңлыйбыз. Шаян ТВ-ны яратканга күрә генә килдем. Бу проекттыгызны яратам, бу каналыгызны яратам, чөнки чынлап та үзебезнең телебезне саклаучы бер зур рычаг булып тоям. Сәйлән проектына уңышлар, бу проектны оештыручыларга, бу проектны кемнәр булыша, спонсорларга шуны аңларга кирәк. Бу безнең балаларыбызда үзебезнең ана телебезне, татар телен саклап калуга зур этәргеч көч бирүче проект. Шуңа күрә гомере озын булсын, уңышлар катнашучыларга әлбәттә афәрин, һәм сез һәрберегезгә җиңүче. Жюри белән сөйләштек инде, Илүсә, Илгиз. Шулай да менә барыбер, алар балалар бит инде. Сез ничек сайладыгыз сез? Ничек
Син белсәң, ул шундый зур стресс. Минем өчен махсус. Менә мин анда мин бит инде алар урында да басып торган кеше. Һәм Әйтмәдә. мин бу якта да утырам. Һәм менә алар сәхнәгә чыга, һәм мин алар өчен кавышыйм, яхшырак җырласыннар, аларга көч бирәсе килә шундый. Ләкин әлбәттә бу аларның менә Рүзәл дөрес әйтте, ул һәрбер этап ул зур бер дәрес. Һәм шушы дәресне алар үзләре узырга тиешле бит. Без инде аларга көч биреп утырабыз, ләкин аңа карамастан без шундый дулкынланабыз алар өчен. Бала бит ул бары, бала бит, алар бит күңелләре төшә. Әлбәттә, аларга гомумән 10 сәйләннән дә азрак куерга мөмкин түгел. Бәйге вакытында барысы да җиңүче була алмый, барыбер кемгәдер шынап та күренә инде ул, кемдер барыбер әзрәк югарырак, кемдер әзрәк әле әзерләнеп бетмәгәнрәк. Шуңа күрә бүтән көчеңне ушыңа җыясың да балага әзрәк кенә бәйләр куерга туры килә. Әлбәттә, мин үземдәге бала чакта аның ише бәйгеләрдә катнашкан кеше, ул жюрига карыйсы да килми, аларны сөймисең, дөрес түгел алар. Мондый җырда гел туры җырлау да кирәкми. Кайчак чакта ха дип тә җибәрергә кирәк, беләсеңме? Син бу җырны бик тәмле итеп башкардың. Син аны шундый катлауландырган, соң җырны колагымны салып утырдым. Хәзер кая барыр икән, хәзер нинди нота алыр икән, бу җырны нишләтер микән дип. Минем өчен бик кызык булды. Тугайның туган көнендә. Ничек кенә яхшы җырласаң да, әле аны тагы да яхшы була. Бер урынның ике урында булды ул. Теге әзрәк тавышыңны кыстың, әйме? Сен үзең эшләдеңме, гафу ит, мин. Юк, мин әйтәм хәзер. Үзең сор. Син аны үзең эшләдеңме? Шул җырымны җырлый. Тавышын да, үзен дә, мәгънәсен, җырның мәгънәсен дә бик әйбәт иттереп безгә тәкъдим итте. Шуңа күрә миннән 10 сәйлән. Артур, сен әле шундый матур җырлыйсың. Шуның өстенә әле син бик каты спорт белән шөгыльләнәсең дип тә ишеттем. Нинди спорт төры белән шөгыльләнәсең син? Мин өстәл теннисы белән шөгыльләнәм. Скейтбордда һәм гироскутерда йөрергә яратам. Охо! Кайчан өлгерәсең? Син ничек өлгерәсең? Яраткан эшкә вакыт табырга читен түгел. Син хәзер конкурска ашыгам дидең. Нинди конкурска барасың син? Спорт буенчамы, җыр буенчамы? Җыр буенча. Уңышлар сиңа, әмма без сине былай гына җибәрмибез, син әйдә безгә җырлар бер генә куплет булса да. Идел ярларына нурлар сибе. Матур булып бата бездә таң. Таң шикелле якты туган илем. Бәхет биргән Татарстан, каягына китеп, кайларга бармадым, сыгынып кайттым иделем таңнарын. Афәрин. Венера, әмінә синең әтең җырчы, без беләбез. Синең җырчы булу уе бармы? Әллә ул синең хобби гынамы җырлау? Мин җырчы профессиясенә бик җылы карыйм, ләкин минем күбрәк актриса буласым килә. Әти ул турында белә һәм мине хуплый. Шулаймыни? Сиңа нинди киңәшләр бирде әти менә конкурска әзерләнгән вакытта бер нинди киңәшләр әйттеме сиңа җырчы буларак? Мин конкурсларга әзерләгәндә әти минем иң главный мотиватор дип әйтим икән. Ул миңа кызык итеп бөтен материалны бирә һәм мин дә дулкынмыйм да ул конкурстан һәм шунда барам да әйбәтләп җырлыйм да өйгә кайтам. Алайса син күп конкурсларда катнашкач, менә сәйләнне айрап нәрсә дип әйтә алырдың син? Нәрсә белән үзгә булды ул сәйлән?
Беренчедән сөйлән миңа бик күпте дуслар табырга булышты. Икенчедән мин камера алдына үземне тотарга өйрәндем. Һәм бу минем өчен бик зур тәҗрибә булды. Ә син мастер-класска бардыңмы да? Әйе. Кем үткәрде мастер-класс? Сезгә нәрсәләр өйрәттеләр анда? Мин Айдар Галимовның мастер-классына барган идем. Дилә, син дә булдың мастер-класста? Мин дә булдым ул мастер-класста, анда шунап бөтен безнең сезонның сөйлән катнашучылары булды. Айдар Галимовның миңа Айдар Галимовның мастер-классы миңа бик ошады. Чөнки ул үзенең тәҗрибәсен безгә сөйләде. Ничек дөрес сәхнәдә үзен тотарга икәнен сөйләде, аңлатты. Төрле Шундый шәп бит инде менә бу. Менә Айдар абый килә дә мастер-класс бирә. Мәсәлән, менә сиңа биргәне бармы Айдар Галимов? Юк. Бу балалар инде хәзер Айдар Галимовтан рәхәтләнеп мастер-класс алар, аларга тәҗрибәсен җентекләп аңлата. Бу бит шундый мөмкинлек. Моңа мин үзем җырчы булмасам да кызыгып утырам. Айдар абый белән күрешеп сөйләшергә иде шулай. Айслу Габдинова булды, Зәйнәп Фәрхәдинова булды. Шәп, Зәйнәп апа тагын бер дөнья инде айрым. Бәлки аны балалар үзләре дә аңлап бетерми торгандыр әле, ни дәрәҗәдә. Дөрес әйтәсең. Әйе. Бала чакта әле бик аңлап бәясен, кыйммәтен. Шунлык белән алар отышта да без беләсезме, без нидер бер рамкаларда бит, менә рамкаларда. Алар аны моны белмиләр. Иҗат итәләр. Шикләре юк. Һәрбер бала бит инде үз өстендә эшләргә тиеш. Бала гына түгел, һәрбер артист үз өстендә эшләргә тиеш. Ул вакытта гына дәрәҗәгә ирешеп буладыр минемчә. Анда бит инде тавышны гына карамыйсың. Теге тышкы кыяфәттә кирәк, шуңа күрә хәзердән үк сизелә менә бу балалар талантлы, хәзердән үк матур, ул чәчләре дә матур, аннары костюмнары да матур. Бөтен тышкы кыяфәткә бәйләнеп булмый. Шуңа күрә монда вокал гына карага түгел, барысы да менә сүз тидереп булмый. Барысы да әзерләнеп килгән. Ул әле балаларга минем фикеремчә татар телен дә байытырга ярдәм итә. Әлбәттә, бөтен балалар шәп, матур, сөйкемле, талантлы. Бик сөендереп тә куйды әле. Шуңа күрә бөтенсе талантлы. Сүз юк. Амелия Илгиз абыйсы белән дуэт башкарды. Син Илгиз абыйнан нәрсәгә өйрәндең, Амелия? Илгиз Шәһрәзиев белән җырлавыма мин шиксез шатмын. Бәлки сез хәзер менә шул дуэтны кабатларсыз яки башка берәр җырны бергәләшеп, бәлки монда кыска гына. Әйдә, Амелия, әйдә, Илгиз. Килгәч инде. Бакчаларда чәчәк ата, син утырткан берлегән. Бакчаларда чәчәк ата, син утырткан берлегән. Берлегән, син бит минем берлегән. Берлегән, син бит минем берлегән. Па. Әле бер җибәрәсезме? Бер малында җибәрәсезме? Әле бер борып. Бер малны борып җибәрәбезме? Әйдә башла. Әйдә кыска гына. Ай бер малы, бер малы су буйлары. Бер малы су буйларында үскән зифа буйлары. Әйдә. Ай бер малы ла, бер малы су буйлары. Бер малы су буйларында үскән зифа буйлары. Матур гөл булыйм юлларында. Ирмән дигән ир-егетнең Гөлчинемәс кулларını da Ol güldə tangı. Siz kadirli yaş kızlar, Siz sunğan siz şibər. İlk o günde yıldızlar. Dan bizning qizlarımızga gül sibik yollarına. Eşləri yanğıra aralarının bizning il jırlarında. Амелия, сен атаган нинди стильдәге җырлар күбрәк ошый? Синең менә бик үзенчәлекле, синең үзеңә генә хас инде башкару стилеме, ничектер?
Мин төрле стильдә җырлыйм. Ләкин соңгы вакытта миңа күбрәк тә иске җырларында яңа стильдә җырлау бик ошый. Халык җырларыны, Диля, сине тыңлап, бөтен зал мышык-мышык җырлап отырды. Ничек шул дәрәҗәгә җиткерә алдың син һәм ул җырны ничек сайладыгыз сез? Ничек ул Ничек син безне шулай жәлләмәскә мөмкинсең? Әйт. Ул җырны беренче тапкыр җырлаганда Сәйләм проектында үземнең дә күңелем тулды һәм күз яшьләрем бераз җыелды. Чөнки җыр чыннан да бик мәгънәле, бик күңелгә үтеп керә торган. Һәм ул җырны җырлаганда минем төп максатым ул кешегә, тамашачыга шул җырның мәгънәсен җиткерү, аңлату. Чөнки җыр менә әйткәнчә бик мәгънәле. Ул бит инде русчадан тәрҗемә. Аны махсус тәрҗемә иттем, тәрҗемәсе бар иде моның ничек булган җыр? Ул җырны махсус тәрҗемә иттеләр. Ул җыр минем өчен яңа жанрда, чөнки ул беренчедән рус теленнән тәрҗемә ителгән һәм кешегә аны матур иттереп кенә җиткерәсе иде инде, что, кеше әйтмәсен өчен менә рус теленнән теге коверка итеп тәрҗемә иткәннәр дип. Ләкин җыр бик матур булып чыкты. Миңа дөрес әйткәндә рус телендәгедән күбрәк ошый. Тәэсирләр дә күбрәк. Диля, әйтә без синең ул җыр турында сөйләштек тә ишетеп тә китәсе килә инде. Әйткән иде, әнекәй киңәш биреп, улым бер көн кайтсаң юллар йөреп, әйләнеп кайт туган якларыңа, Идел суын ал син учларыңа. Илгиз белән Амелия бик матур дуэт башкардылар. Хәзер бәлки Илүсә син кем? Әлфия белән җырлыйбыз. Әлфия белән? Әйе, Әлфия җырлыйбызмы? Җырлап карагыз әле. Кыргызлары шаҗырлап, кайта ваздай тынлык ярып, Гомумән Диля, Сәйләм проекты турында синең менә фикерең, үзең ниндирәк нәтиҗәләргә килдең син Сәйләм проектыннан соң? Беренчедән минем Сәйләм проектына бик зур рәхмәт әйтәсе килә. Чөнки Сәйләм проекты ул балаларга шуңкар күп мөмкинлек бирә һәм тәҗрибә бирә. Һәм Сәйләм проектында алган тәҗрибәне мин хәзерге бүгенге көндә дә үземнең иҗади тормышымда да бик еш кулланам. Мин Сәйләм проектында Венера әйткәнчә күп дуслар таптым. Алар белән хәзерге көндә дә элемтәдә. Жюрилар да безнең бик әйбәт булды. Например, Илгиз Шәһрәзиев ул миңа бик мин аның белән джаз стилендә җырлаганда таныштым һәм күп әйберне аңладым, чөнки джаз стилендә мин беренче тапкыр җырладым Сәйләм проектында. Бик булып чыкмаган кебек тоелды ул миңа. Ләкин хәзер мин әйбәтрәк җырлый башладым. Рәхмәт Диля, әмма без менә Венераны гына ишетмичә калдык. Бүген әйдә Венерада тыңлык инде. Языда сайрай, көзедә сайрай, бернәни кыш бакчамда. Шул кышны сагынып кайтам, кая гына барсам да. Шул кышны сагынып кайтам, кая гына барсам да. Килгәнегез өчен, Сәйләмдә катнашканыгыз өчен, булганыгыз өчен һәммәгезгә дә бик зур рәхмәт. Сәйләм шулай дәвам итсен. 3нче Сәйләм фестиваленә хәзерге вакытта гаризалар кабул ителә. Ул 30 июньгә кадәр дәвам итәчәк.
Келегіз, жырлағыз, жырлап ешік, бірге болық. Сау болыңыз.